5-нче театр сезоны ачу тантанасын шын күңелдән сезне сәламләргә рөхсәт итегез. Татарстанның халык, Россиянең ат казанган артисткасы Рузия Мадыйгуллина. Татарстанның халык артисткасы Муса Җәлил исемендәге премиясе лауреаты Зөлфирә Зарипова. Татарстанның халык артистлары Наилә Ибраһимова, Айдар Хафизов. Татарстанның халык Россиянең ат казанган артисты Илдар Хайруллин. Легендар Салих Сайдашев һәм Кәрим Тинчурин спектакле Зәңгәр шәлдә 4 булат белән уйнау бәхетенә ирешкән. Безнең олы ихтирамга лаек артисткабыз Рауза Хайретдинова. Дусларым, сагынып кайттым. Дусларым, ерак җирләрдән, шахтерлар, батыр егетләр. Дусларым, сәлам әйттеләр. Сәйбу әйттеләр дә бер әйтте. Җегетләр, мин әйтәм, безнең кызларга карагыз әле, берсеннән берсе бигрәк тә махирәсе чибәр инде, име. Нәрсә? Авызыңны бәрәңге базы шикелле иттең, а? Әллә кызлар күргәнең юкмы? Күргәнем бар да, әмма менә мондый күзгә калган борчак төсле чәчереп торганы күргәнем юк иде. Үзегез бик шәп инде, бик искитәрлек. Сәлем әйтеп тугайларга, урманнарга сәлем әйт. Тау башында ай калыкса, син аңа да сәлем әйт. Abi, Ayşe давай mu түгел mu. Сыйыр ал бирем, сыйыр. Сыйыр да кирәкми, сыйыр бик күп ашый, аңа ризык әзерләп өлгерем булмый. Кәзәм бар бит минем. Кәзә сәтә файдалы, шәшәрдә күрмисеңме? Бик шеш күренәсең шулай дә. Җәмәгать театр булган халык яши, аның гомере бар. Яшасын театрыбыз дип әйтәсем килә башта ук. Яшасын безнең рәхмәтле тамашачыбыз. Театр шундый нәрсә, анда гел акыллы фикерләр әйтеп кенә булмый. Барыбер ул безнең татар халкында тамаша итеп кабул ителә. Шуңа күрә беренче премьера булып без Туфан Минуллинның Мулласын тәкъдим итсәк, декабрь айында без балалар өчен, яшүсмерләр өчен Кечтүкле уен дигән спектакльне Илгиз Зәйниевнең күрсәтәчәкбез. Шулай ук театр әзерләнә, минемчә бик зур әсәргә тотынабыз. Наемщик Таҗи Гыйззәтнең бу музыкаль драма, Сәйдәшевнең үзенең иң яраткан әсәре. Шуңа күрә менә бу 3 әсәр белән без сезонда минемчә халыкның күңеленә чиктер хуш килерлек вакыйгалар булыр дип уйлыйм.